Галимжан Гыйльманов. Албастылар. Он беренче бүлек. Күктәге кояш та көне буе галәмне яктыртып, җылытып торганнан соң, хәл алар өчен төнгелеккә офык артына кирип китә. Үз улларын үзелеп көтүче аналарның күзләре генә бер минутка да йомылмый. Саниянең дә улы чыгып киткәннән бирле юньләп рәтләп йоклаганы, тынычлап яшәгәне юк. Күңелендә гел бер гам, Хәлим гаме. Шуның белән тора, шуның белән ята. Ана кешегә күп кирәкмени? Баласының исән-сау булуы, имин, бөтен тормыш кыруы, бәхетле булуы шул да җитә. Аз түгел икән шул бу. Күп икән шул, хәтта бик күп икән. Дөнья, тереклек, яшәеш дигәнең кешегә күрсәткән һәр игелеге саен әллә күпме борчу, кайгы, сагыш, югалтулар, күңел әрнешләре сорый, сорап кына калмый, таләп итә яисә бәхетен күрсәтеп ымсындыра да, үксез ятим итеп, кай чакта гарип гыраба кыяфәтендә ярты юлда ташлап калдыра. Бөтен ышаныч Худайда. Сания соңгы көннәрдә дингә бирелде, кайчандыр теленә, жан рухына кергән иман дугаларын яңартты, хәтта Вәсимә карчыктан өйрәнеп намазга утыра башлады. Шүрлегендә һәр вакыт Коръән тотты. Бөтен тишек-тышыкка бүти яздырып тыкты. Бер җомгада карт кырыны җыеп Коръән укытып алды. Авылның ак әбиләренә хәергә дип исле сабын таратып чыкты. Бер көнне әллә нинди сәер хәлләр булды бер көнне. Әлеге дә баягы Хәлим дип инде. Ул көнне кеше үз гомерендә бер-ике генә күрә торган яшенле яңгыр яуды. Давыл гарасат кап-кара болытларны авыл өстенә куып китергәндә, Сания бакчада булаша иде. Ниндидер хәтер афат булып, Алла каргышы булып килде бу яңгыр. Әле яңгыр тамчылары тамада башламаган чакта, Нәфисәләр йорты каршында үсеп утырган тупылны яшен бәрде. Кара көя-көя сынып төшкән бу мәхәббәт агачның иңрәү тавышын бөтен авыл ишетте. Өйләрен генә сукмаса ярар иде дип уйлап өлгерде Сания. Шул якка таба барып килмәкче дә булган иде. Күк тәңре утлы камчыларын шарт-шырт шартлата башлагач, кире уйлады. Күкрәкчәсенә тегелгән дуга бөтиен капшый-капшый ашыгып өенә кирип китте. Тәрәзә пәрдәләрен, өске чыбылдыкларын тартып куйгач та тынычлана алмады Сания. Ниндидер сәер яңгыр иде бу. Аның өчен Сания өчен генә явадыр төсле ул. Хәлимә хакында ниндидер әйбәт хәбәр бирер кебек. Юк, алай гына да түгел. Хәлимнең язмышы хәл ителә кебек бу яшенле күкрәүле яңгыр вакытында. Кайдадыр Хәлим кыен хәлдә калганда, аңа ярдәм кирәк кебек. Сания Коръән теле белән Худай Тәгаләгә ялвара башлады. Субханака Аллаһумма ва бихамдика ва табарак исмука ва тәгалә җаддука ва ла илаһа гайрук. Я Раббым, сакла минем газиз улымны, йөрәк парамны, төрле сихер зәхмәтләрдән, афат бәләләрдән, аңын зихенен уяу ит, күңелен сафландыр, яшәешенә шәфкать кыл, аны үзеңә сыендыр. Я Раббым, ни генә теләсәң дә сиңа багышлыйм, сиңа бирәм, улымны гына исән калдыр, иленә, йортына кайтар. Менә гомерем, менә кулларым, улым өчен гомерем дә, кулларым да жәл түгел. Телисеңме менә күзләрем? Якты дөньяны күрүдән мәхрүм итсәң ит, тик улымны гына саклый күр берүк. И Раббым. Менә бит хикмәт нидә. 3нче көнгә чыккач яңгыр туктады. Әмма шул көндә үк Саниянең күз алдында кара бөҗралар уйный башлады. Ул үзенең сукрая башлавын тойды. Худайга илереп ялварган дуга теләкләре хакында уйлыйсы килмәде аның. Күп елаудан күз алмаларым томалана башлады буга инде дип котылмакчы булды. Әмма хәтеренең ерак пычмагында сакланган теге яңгырлы көнне ничек кенә онытырга теләсә дә оныта алмады Сания. Әллә Худай Тәгалә ишетте микән? Улы хакында, күзләре хакында. Күзләре бәрабәренә улын саклап калырга теләдеме? Шулай гына булса ярар иде. Хәлимә генә исән булсын иде. Исән мин кайтсын иде. Әнкәй, мин кайттым. Китмәскә кайттым. Ничек яшәдең дип кайтып керсен иде. Әмма Хәлимә кайтмады да кайтмады. Авыл башына чыгып, сәгатьләр буе юл офыгына багып, мөлдерәмә карашлары белән суырып алырдай чаклары күп булды Саниянең. Юл тамагыннан көнгә 2-3 машина яисә берәр мотоцикл шуышып чыга чыгуын.
Ул шуларга каршы бара. Берәр мәрхәмәтле жан утыртып кайтмыймы аның Хәлимен? Әлеге дә баягы күршеләр бар. Шул ук Ак бабай кереп тора. Вәсимә карчык та юлны суытмый. Эш белән үтешли Нәфисә сугылып чыга. Анысы озак утыра. Кеше күзеннән дә курыкмый тагы. 2-3 мәртәбә чәй ичмичә китми. Аның да бушаныр чагы җитеп килә. Күп булса 2 айлап вакыты калгандыр. Кыз тели. Шул кыз дип хыялланып беткән. Исемен дә уйлап куйган. Гөләндәм. Исән сау кутылсын инде берүк. Кергән сайын сүзен Хәлим хакында сорашудан башлый. Кайтмадымы, берәрсе күрмәгәнме, хәбәр-хәтер юкмы? Оныта алмый мескен. Күңеленә нык кирип калган шул тегесе дә. Кайтсын гына, мин аны тагын үземә каратам, без барыбер бергә булачакбыз диюләр хатын. Сания тирги башласа, шаярттымла дигән булып кылана. Аңлап бетерә алмассың үзен, әллә дөресен сөйли, әллә шаярта. Хәлим кайткач дуамалланып, берәр мөгез чыгарып куймаса ярар иде. Я Рабби, Ходаем. Сания тәрәзә төбендә төне буе уйланып утырды. Бу кадәр соңга калганы юк иде әле аның. Ятар иде дә тәмам йокысы качкан. Югыйсә кичә көндезендә йоклап ятмады үзе. Күңел бит. Нидер сизенә ахры. Бәлки Хәлимә кайтып киләдер шушы таң бусагасында. Тәрәзәдән тәрәзәгә йөреңгән Сания күзенә хәрәкәт мазар шәйләнмәде. Ул бу юлы да бүген дә кайтмады. Ятып алырга кирәк. Ходай кушкан булса, иртәгә кайтыр дип сөйләнә-сөйләнә, утын сүндереп килде дә үзенең юка гына гәүдәсен калын юрган астына яшерде. Бөгәрләнеп яткан килеш ничек тә йоклап китәргә тырышып, көчләп диярлек күзләрен йомды, дога пышылдады. Шул вакыт тәрәзә артында ниндидер чит-ят тавыш ишетелеп китте. Трррррр! Сания сискәнеп торып утырды. Әллә өнендә төш күреп, саташып ята инде? Тәрәзә янына барып, өске пәрдә итәген күтәрде. Ут кабызырга яисә тышка чыгарга шикләнде. Кай чакта җен шайтаннар үзләренең яратмаган кешеләрен шулай чакырып дәшеп чыгаралар ди. Шул чак килт итеп капка келәсе күтәрелде. Аның артыннан ук шыгырдавык аваз капка ачылуын хәбәр итте. Санияның йөрәге кысылды, жаны күңеленең иң ерак төпкеленә төшеп ятты. Ниндидер сихер галәмәтеме, капка ачылды, ләкин беркем кермәде. Әнә керәләр икән. Ниндидер бала күтәргән хатын кирип килә. Кем ул? Андый-мондый туганнары да юк шикелле. Кем булса да барыбер түгелмени? Җин генә булмасын. Сания тәрәзә яныннан китәргә булды. Җиннәрне кытыртып үртәп тормасын әле. Белгән дугаларын укый-укый ишек катына барды, колагын куеп тыңлый башлады. Әгәр чын булса, хәзер килеп шакый башлаячаклар. Шулай дип уйлап бетерүе булды, теге яктан ишек кага башладылар. Һәм шул шымлы дөбердәү артыннан ук таныш, газиз тавыш яңгырады. Әнкәй, бу без, ач ишегеңне. Курыкма. Хәлим бу. Сания буыннары хәлсезләнеп идәнгә утыра язды. Аның кинәт күңеле йомшап китте, күңеле генә түгел. Буыннары йомшап, гәүдәсе сыгылып төште. Йыгылмас өчен ишек яңагына тотынды. Ул шул кадәр дулкынлана иде. Калтыранган куллары белән ишек келәсен күтәрә-күтәрә, үпкәсеннән бер генә сүз кысып чыгара алды. Хәлим. Ана белән бала бик озак кочаклашып тордылар. Инде мәңгегә айрылмаска кушылган кебек иде алар. Хәлим әнкәсенең кул башына маңгаен салып, тып-тын калган, ә Сания дәшми-нитми генә баласын сөя. Әле чәчен сыйпый, әле аркасыннан шапылдатып кагып куя. Дәшәм дисә дә дәш алмас иде мөгаен. Аның бөтен шатлык куанышы күңел бусагасына килеп төелгән дә, элгәре җыелып каткан сагыш кантарларын куптара алмый газаплана иде бу минутта. Әнкәй, мин кайттым. Ничек тордың? Хәлимкәем, бәпкәшәем, и балакаем, тору дип әйтеп буламыни аны? Тормадым да, яшәмәдем дә, гел сине көттем. Күрергә генә булган икән бу изелеп көтүләрем. Әнкәй, я елама инде. Насыйп булгач кайтасың икән ул. Ишек төбендә тотам икән үзеңне. Әйдә улым, керешкә. Хәзер утны көчәйтеп җибәрәм. Кайту шатлыгыннан чәйләр эчәрбез. Сөйләнә-сөйләнә өйгә кирип китәргә җыенган Сания шунда кырт туктап калды. Улым, син үзең генәме? Бая тәрәзәдә күзем ялгышты ахры. Тагын кемнәрдер кергән кебек булды.
Шунда Хәлим дә тәмам айнып җитте. Чолан караңгылыгында керергә кыенсынып торган Майяны үрелеп, капшап табып алды да, бераз алгарак итеп, каушабрак сөйләп китте. Әнкәй, без монда күп әле. Менә Майяны алып кайттым. Мин сиңа сөйләгән идем бит, Майя хакында. Шикләнмә, син аны беләсең. Ул минем хатыным хәзер. Майя, әйдә инде өйгә. Әнкәй әйбәт ул минем. Сания чоланга чыкты. Әйдү, кер балам. Төкле аягың белән димме? Бәй балаңда барласа, бир монда үзем ап керәм. Тупсаны шәйләп атла, абына күрмә берүк. 12-нче бүлек. Сания баланы түр түшәккә кертеп салгач та, озак кына тынычлана алмады. Юк, бу тынгысызлык кинәт өйдә пәйда булган килене яисә сәләмә чүпрәкләргә төрелгән сабый бала белән тамчыда бәйләнмәгән. Бу минутта аның сөенече бөтен борчу мәшәкатьләрен дә басып күмеп киткән иде. Өйгә кергәч, Хәлимен ул тагын бер мәртәбә кочаклап сөйде. Аның җитү чәчләрен, күпрә башлаган сакал-мыегын сыйпады. Үзе һаман сөйләнде. Кайттыңмы, улым? Кайтуың хакмы? Инде китмәскә кайттыңмы? Бу мин, әнкәй. Менә ышанмасаң шиметеп кара. Ярый, утырыйк инде. Ныгарытты әнкәй. Аяклар тотмый. Юл мәшәкатьлерәк булды шул. Хәлим шунда күзләре белән Майяны эзләп табып, әнисенә дәште. Әнкәй, бик теле идең. Хәзер киленне дә булдың инде. Баласы янында аптырап утыручы Майя Хәлим сүзләрен ишетү белән тагын да ныграк кыенсынды. Нишләргә дә белмичә, идәннән карашын алмыйча торып басты. Менә бит ничек килә бәхет. Бер килсә өелеп килә диләр шуланы. Рас икән. Бер төн эчендә дөньям бөтенәйде дә куйды. Улым да, киленем дә үзем белән. Оныгың да, әнкәй? Әйе шул, бөтенләй баш мингрәүләнгән улым. Оныгым да бар бит әле минем. Сания гөләш йоклап яткан карават янына килде. Утыр балам, кил. Бигрәк талчыккансыз. Җир читеннән кайттыгыз мәллә? Сөйләнә-сөйләнә, сөя-сөя Майяны түшәккә утырткач, Сания бала өстенә иелде. Сабый инде. Ике дөнья бер морҗа. Әнә ничек изрәп йоклый. Бәй, Хәлим улым, таш син бит бу. Кем дип дәшимсең үзенә? Гөләш, әнкәй. Гөләш. Гөләш? Матур исем, тик малаймы, кызмы? Кыз. Син бит, әнкәй, гомерең буе кызларга кызыгып яшәдең. Менә кызлы да булдың. Бәпкәшәем. Ничек матур йоклый бит сабый. Үз өенә кайтты шул. Үз нигезеңдә йокы тәмле була бит ул. Әнкәй, без шундый нык арыдык, ятарбыз инде, яме. Калганын иртәгә сөйләшеп бетерербез. Әнә Майяның да күзләре йомылган. Урман сихреннән әле яңа котылып килә. Урман сихреннән? Ни дигән сүз ул, балам? Озын тарих бу, әнкәй. Бер сөйләрмен әле. Хәзер ятыйк. Юк, балам. Бер йотым чәй эчертмичә яткырмыйм. Әле дога кылырга да онытканбыз. Кайтуыгызны белдереп, өй нигезен бәхилләп куйык. Сания каршы урындыкка утырып, алдына учларын кушарып дога пышылдый башлады. Хәлим дә, Хәлимнән күрмәк Майя да, дога укыган булып, учларын алларына җәеп куйдылар. Әнкәләре амин дип әйтүгә, битләрен сыпырып алдылар да, гөләш яткан караватка урын җайлый башладылар. Юк, ишегезне дә бер караватка яткыраммысың? Баланы изеп нитеп бетерер идегез бугай. Хәлим, бар, чуланнан үзеңнең бишегеңне алып кер. Әнә теге кадакка элеп куй. Менә бу җәймәне түшәп, бәллү әзерлә. Бар, тиз бул. Мәйе кызым. Шакшак утырасың бит. Тизрәк ятыгыз, алайса качмас. Чәен иртәгә эчәрбез. Иртән соң уянды Хәлим. Күзен ачкач берни аңламыйчарак торды. Кайда ул? Кем түшәгендә? Карават тирәсенә эленгән чаршауны төшергән икән әнкәсе. Эре чәчәкле чаршауга карап, бераз уйланып ятты да, янында ятучы, матур елмаеп, төш дөньясында йөзүче Майяның өстенә япкалады. Аннары мыштым гына торып утырды. Чаршауны аралап, өй эченә күз салды. Анда чып-чын бәйрәм иде.
Иң элек Хәлимнең күз карашларын өй эчендәге аклык җәлеп итте. Өйләрнең бу кадәр акка күмелгәнен хәтерләми ул. Тәрәзәләргә ак пәрдәләр, чыбылдыклар тартылган, каршы яктагы карават өстенә ап-ак җәймә җәелгән. Түшәмгә кадәр ап-ак ястык мендәрләр өелгән. Агартылган мич өстендә буйдан буйга тагын ак чыбылдык. Ишек чаршавы да ак киндердән, өстәлдәге ашъяулык та, ризык өстенә капланган сөлгеләр дә ап-ак. Ара тирәгенә чигүләр шәйләнә. Иң кызыгы бу түгел әле. Өйнең тап урта бер җирендә бишек эленеп тора. Аның өстенә дә ап-ак япма ябылган. Япмада чигү. Бер-берсенә сыенышып ике пар күгәрчен утыра. Берсенең томшыгында күк чәчәк, икенчесендә ал чәчәк. Әнкәсе өйдә юк. Тышта бакчада я кош-корт тирәсендәдер инде. Хәлим бүлмәгә узды. Өстәл өстендәге япманың бер читен ачып, бер бөртек бавырсак алды. Аны аз-аз гына кабып, тәмләп ашап куйды. Бишек янына килеп чыбылдыгын күтәреп карады. Ул гөләшен чак таныды. Элекке сәләмәләре юкка чыккан, үзе исә күзне камаштырырлык ап-ак буз чүпрәкләргә төрелгән. Хәлим бер ара сокланып карап торды да, күз тидерәм бугай инде дип, чыбылдыкны ябып куйды. Кинәт кенә аның колагына мыш-мыш елаган тавыш ишетелде. Ул үзе дә сизмәстән тагын бишек чыбылдыгына барып ябышты. Юк, бала тыныч ята, җитмәсә көлгән кебегрәк тә әллә мае уянганмы? Хәлим түргәрәк үтеп, караватларын кеше күзеннән яшереп торган чаршауны тартыбрак куйды. Шунда ук йөрәге жу итеп китте. Баш очындагы мендәрен кочаклап, мае үксеп елап ята иде. Нәрсә булды, Майя? Мин монда гына бит, югалттыңмы әллә? Майя һаман туктамады. Шишмәдәй аккан күз яшьләрен юрган пычмагына сөртә-сөртә, үзенең калтыравык иреннәре арасыннан берничә сүз кысып чыгарды. Хәлим, мин куркам. Юләрем минем. Син бит үз өеңдә. Минем өй синең өй була бит инде. Беркем дә рәнҗетә алмаячак сине монда. Әнкәй бик тә яхшы кеше ул минем. Менә үзең күрерсең. Хәлим, Гөләш кайда? Син аны хәзер танымассың да. Күрсәтимме? Яле күзләреңне йомып тор. Хәлим бишектәге ак төргәкне тынычлана башлаган хатыны янына илтеп салды да, чын хуҗаларча сөйләнә-сөйләнә мунча ягарга чыгып китте. 13нче бүлек. Хәлимнең гаиләсе белән кайтып төшү хакындагы хәбәр тыныч кына яшәп яткан Кампәрле авылын чыгырыннан чыгарды. Килен дип тә әйтмәделәр, гаилә дип тә. Хәлим сихыр ияртеп кайткан диделәр. Менә шуңа түзеп кара инде. Йөрәгең җаның булса, ничек түзмәк кирәк? Саниягә дә сүз күп ишеттерделәр. Гайбәт сөйләп йөргән Хәтирә карчык янына ул үзе китте. Тегесен барыбер иманга китереп булмады. Малаең сихырчылар белән бәйләнгән, сихыр йортыннан кайткан, хәзер бөтен авылны мур кырыр инде дип шәпшеде. Түбән очта яшәүче Оркыя карчык та Хәлим туганда ук сихыр белән туган ие, шуңа да хәзер җиннәр белән сөешкән дигән сүз җибәргән. Сания аның янына барып та тормады. Йөрәгенә тагын бер тиргәш, каргыш аласы килмәде. Ә бер көнне аларның капкасына дигет буяп киттеләр. Иртән көтүгә сыер куып урамга килеп чыкса, йыгылыплар китә язды Сания. Олы капкаларына аркылыга буйга иләмсез зур тәре сызылган. Яшенә тыгылып өйгә килеп кергәндә, Хәлим аяк чабуын кыстырып тора иде. Әнкәсенең ниндидер бәләгә очрап, кәефсез килеп кергәнен ул шундук төшенде. Чөнки күңеле урынында чакта, өйгә керә-керешкә улына берәр җылы сүз әйтеп куя торган гадәте бар аның. Улым, улкаем, йөзебезгә кара ягарга маташалар бит, хәерсезләр. Капкабызга дигет буяп киткәннәр. Нәрсә? Кем буяган? Нигә булсын? Шул сихыр зәхмәт диптер инде. Сүз йөртеп мәйенең урамга чыгарын калдырмадылар. Инде өебезгә дә рәт бетте. Хәт йыгылыплар гына үл. Каян, кемнән киләдер бу кадәр явызлык кешегә? Хәлим ни әйтергә дә белмәде. Нәрсә әйтсен ул? Әйтерлектән узган шул инде. Әле ярый Майя чыланда ята. Төнлә Гөләш елап җафалап чыкты. Майя борчылып бер тамчы йоклый алмады. Менә әле генә икәүләп йокыга киттеләр.
Авыр уфтана урамга килеп чыкканда, Хәлимнәр турысыннан көтү узып бара иде. Көтүче Мәннән карт шунда ук аңлап алды. Бу йортка афат кагылган, кара гайбәт ягылган. Дегетле капкага төбәлгән килеш нишләргә белми торган Хәлимне ул тыныч кына узып китә алмады. «Улан, бер дә борчылма. Синең капкаңны буйыбыз дип, үз җаннарын буяп киткәннәр алар кара дегеткә. Капканы чистартып та алыштырып та була. Ә менә пычранган күңелне юып, алыштырып булмый. Бер дә борчылма. Ходай Тәгалә үзе хәл итәр, барысын да урынына куяр, хагын да, нахагын да». Хәлим әлбәттә дегетне шундук кырып атты. Кырылган пычракны чокыр казып күмеп тә куйды. Ләкин аның күңеле кузгалган иде инде. Көн сайын колак итен ашап торган ямьсез шомлы сүзләр дә, бүгенге хәтәр вакыйга да тәмам тынычлыгын алды аның. Ул үзен кая куярга белмәде, ары барды, бире килде. Эшенең дә рәте чираты булмады, әле берсенә, әле икенчесенә тотынды. Берсен дә ахырына кадәр башкарып чыга алмады. Ниһаять, бөтен дөньясына кулын селтәп, Ак бабай янына кирип китте. Бары тик ул гына нидер әйтер. Хәлимнең ярсу йөрәген, урыныннан купкан дуамал җанын ул гына тынычландырыр кебек иде. Хәлимнең кайтуын тыныч кабул итүче бердән-бер кеше булгандыр бу дөнья карты. Вәсимә карчыкны исәпләмәгәндә. Бөтен авыл пышын-пышын гайбәт сөйләп, Хәлим белән авыз чайкаганда, шушы мәрхәмәтле ике җан иясе генә алардан йөз чөйермәде. Бу Хода бәндәләрен язмыш төпкелендә ташлап калдырмады. Сания йортына төшкән тагын бер сынау итеп кабул итте Ак бабай Хәлимнең хатын, бала ертеп кайтуын. Шуңа күрә бернидән тайшанмыйча, вакыт тигән сайын Хәлимнәргә кирип йөрде. Аларның юанышы, таянышы булды. Кайтканнарының икенче көнендә үк никах укыттылар. Әлбәттә инде, Вәсимә карчыктан башка кеше кермәде. Укалап һәм сәйлән ташы тезеп чигелгән түбәтәен киеп кергән Ак бабай күз тидерерлек дәрәҗәдә ягымлы, мөлаем, якты иде. Ул инде иртән Хәлим белән күрешеп, сүз алмашып чыкты. Кичкә таба никах ашына махсус ниятләп кирде. Яшьләр кече якта такта белән бүлеп алынган мич алды бүлмәсендә утырдылар. Өлкәннәр түр якта үз йолаларын башкардылар. Бер очтан баланың исемен дә мөселман йоласы кушканча иманга, Ходай Тәгалә ихтыярына бәйләп куйдылар. Хәлим баштарак Ак бабасына күңелен бик ачмады. Мулла кеше бит, дин әһле, мәхәллә башлыгы, урмандагы албастылар тормышы, мәҗүси гыйбрәтләр, сихер зәхмәт хакында сөйләсен муллаңа. Үзләреннән гайрәт чиктереп, соңгы таяныштан да мәхрүм каласы килмәде Хәлимнең. Бу юлы Хәлим барысын да сөйләп бирергә булды. Капкаларына сыланган дегетне ул үзенең күңелендә, җанында тойды. Чирканып укшый ук башлады. Ак бабайның капкасына таянып бераз хәл алды да эчкә үтте. Карт ишек төбе тулып яткан юкә тасмаларны тезенә җәеп, бау ишеп утыра иде. Хәлимнең агарып киткән йөзенә карап, шунда ук аңлады ул. Нидер булган булар белән. Шулай да тормады, Хәлимне тыныч кына көтеп алды. Тегесе сәлам бирмичә ухылдап, күтәрмә баскычына килеп утырды. Тагын бер мәртәбә авыр сулап куйды да, ачудан, әрнүдән зәңгәрләнеп кысылган иреннәре арасыннан беренче сүзне өреп чыгарды. Булмый. Нәрсә булмый, Алан? Ник семсерең кыелган? Нишләп булай ачы таң белән фәрештәләр куркытып йөрисең? Булмый, Ак бабай. Булмый. Яшый алмыйм мин булай. Сүзләренә дә түзәр идем, нахагына да, әнә бит. Капкага дегет буяп киткәннәр. Кара йөзле булдык бит, каргышлы булдык. Ничек яшәргә инде хәзер? Дөрестлек кайда? Хаклык кайда, һә? Эй, Алан. Дөрестлек, хаклык дисең син. Дөрестлек юк. Бары тик шәфкатьлелек кенә бар. Ничек инде хаклык юкмы? Хаклык, дөрестлек булмагач, иман, мәсләк, кыйбла да булмый бит. Юк, Алан. Хакыйкать шул шәфкатьлелек ул. Кешеләр бер-берсенә шәфкатьле булсалар, изгелек кылсалар, бер-берсен кичерсәләр, иман шул инде. Ходай Тәгалә барысын да күреп сынап тора, барысын да үз урынына куя. Менә синең капкаңа дегет буяп киткәннәр.
Син шуңа үртәлеп, ачуланып, тузынып, яисә үпкәләп йөрисең. Шуның белән үзеңә авырлык аласың. Шын күңелең, ихлас җаның белән ул мәнсез бәндәләрне кичер. Үз явызлыкларына үзләре абынып, җафа, борчу кичерсеннәр, иманга килсеннәр. Син кичер аларны. Аллаһы Тәгалә ихтиярына куй. Тынып калдылар. Хәлим дә бераз тынычланды. Шулай да буй-буй дегеткә буялган капкалары күз алдыннан китмәде. Афат галәмәте булып, булай да теткәләнеп, җәрәхәтләнеп беткән бәгырен тырнап торды. Шунда Ак бабай Хәлимнең күңел бавын шишеп җибәргәндә итеп, дустанә йомшак ягымлы гына сорап куйды. Ниндирәк зат? Каян соң ул? Килен тиешле кешене әйтәм. Исеме Маймы әле? Хәлим аңлады. Аңа шушы сорау гына кирәк булган икән. Бөтен күңел ачыгысын түгеп, шәшеп ташлар өчен, менә шулай ачы таң белән Ак бабай янына йөгереп керү кирәк булган икән. Тел ачкычы дигән нәрсә шулдыр инде. Ак бабай таба белде аның күңеленә бу ачкычны. Хәлим баштарак кыенсынып, уйланып, сайланып кына, аннары бөтенләй туарылып, иркенәеп китеп, үзенең 2 еллык тарихын сөйләп бирде. Бу аның 2 елга беренче мәртәбә онытылып, әле хыялыйланып, әле ачынып, үзгәләнеп, күңел дөньясының иң ерак офыкларын айкый-айкый, иң тирән төпкелләренә төшә-төшә, хәтер юлларын барлау иде. Шунысы кызык. Нәрсә хакында гына сөйләсә дә, аның уй очы бер тарафка, сөйгәне, хатыны, хәләле Майя ягына алып китә. Ул үзенең һәр сүзен, борчу сагышмы ул, яисә өмет шатлыкмы, шушы табигать кызы белән сихерче карчыклар кулында тәрбияләнеп тә, сафлыгын, серлелеген югалтмаган илаһи зат белән тәмамлый иде. Галимҗан Гыйльманов. Албастылар. 14-нче бүлек. Беләм, укучы түземсезләнеп көтә инде. Майя белән ничек соң? Кайсы дөньяда ул хәзер? Нинди уйлар, кичерешләр белән яши? Авылга күнеге алдымы? Кешеләргә? Мин бу хакта язмадым. Әйе, мин аны борчырга кыенсыныбрак тордым ахры. Майяның күңеле бу минутта тыңсызлана, борчыла, үз урынын таба алмыйча бәргәләнә төсле тоелды миңа. Ялгышмагыммын икән. Майя авылга кайтуны бик авыр кичерде. Авылга килеп кергәндә үк, анда-монда җемелдәгән электр утларыннан өркеп, калтыранган гәүдәсе белән Хәлимгә сыенып, куркынып килгән иде. Игә керүләр, Сония белән очрашулар, беренче төн барысы да төштәге кебек кенә. Ару җиткән булгандыр, төнлә ул үле кебек йоклады. Иртән Сонияның йөрүенә уянып китте. Дөресрәге уянып бетмәде. Ярым йоклаган килеш, теш аралаш ниндидер ят, сәер, әмма искиткеч ягымлы тавыш ишетте. Кичәге тавыш бит бу. Шушы тавыш каршы алган иде аларны. Кем ул? Кичәге очрашуны күз алдына китерергә тырышты Майя. Әллә ни майтара алмады. Ниндидер атлы арбалы картка утырып кайттылар. Түбәле капкага керделәр. Кемдер каршы алды. Шушы тавыш иясе иде ул, серле тавыш. Эй, сабыем минем, анагым минем, кызым минем. Йоклыйсыңмы? Йокла, йокла. Ерак юлда талчыккансыңдыр шул. Хәзер мин сиңа кәҗә сөте җылытып бирермен. Йокла, кызым, йом күзеңне, әлли итим үзеңне. Кояш күзләрен ачканчы, ай балкытсын йөзеңне. Әлли-бәлли, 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 бәу-бәу. Дәү әбием дип торырсың, үсеп җитсәң, дәү-дәү-дәү. Майяның зиһененә дә тәэсир итте ахры бу бишек җыры.
Ул уянып та җитмәгән килеш кабат йоклап китте. Бу минутта аның изрәп йоклавы хәерлерәктер дә. Кинәт уянып, айнып китеп торып утырса, былай да куркынып беткән йөрәге күз алдында пәйда булган өр-яңа дөньяны күреп, шартлар дәрәҗәгә җитәр иде мөгаен. Мунча мишенә ут дөрләтеп кергән Хәлим, майының кояшта янган Зифа яңагыннан сөеп уятканда, кояш шактый күтәрелгән иде инде. Бер сөенгән, бер куркынган майы шунда ук иренең муенына сарылды. Хәлим дә аны кысып кочаклап алды һәм күтәреп тора алмыйча, шулай кочаклаган килеш түшәккә авып төште. Алар ниндидер сәер ымсыну белән бер-беренә таба тартылдылар. Чәчләр чәчкә ялганды, иреннәр иренгә кушылды. Шул мәлдә Гөләш шыгырдый башлады. Дип аңрашырга керешкән кызларын шундук ишетеп туеп алдылар алар. Майя сикереп тормакчы булды, әмма Хәлим аны үз кочагыннан ычкындырмады. Үзем, диде дә, ялт кына торып бишектәге сабыйны алып бирде. Майя ул арада стена ягына елышып урын әзерләргә өлгерде. Хәлим Гөләшне алып килгәндә, ул юрганын күтәреп, ире белән кызын үзенең җылы кочагына чакырып тора иде инде. Хәлим үз кочагындагы төргәккә хилафлык китермәс өчен сакланып кына терсәкләренә таянган килеш шул ояга кереп чумды. Аннары кармаланып майының изүен ачты, аның тулышып торган күкрәген эзләп тапты, Гөләшнең мамык кебек йомшак йөзен, әнисенең исен сизеп, көпшәкләндереп эзләнә башлаган иреннәрен шул күкрәкләргә таба этте. Эчәүләп мунча кирип чыктылар, Сания һаман күренмәде. Бик сорыйсы килсә дә, Майя аның хакында авыз ачып сүз катарга кыймады. Бу киеренкелек үзеннән үзе хәл ителде. Алар чәй өстәле артына утыруга Сания үзе кайтып керде. Эй, балакайларым, югалткансыздыр инде. Кайда булдың инкәй? Инде шурлыйда башлаган идек. Бәй, көтү кугач миш булдырып кына йөридем, урамда ыгы-зыгы башланмасынмы? Берәрсенә ут капканмы дип йөгереп чыксам, кем таба, кем чиләк кага-кага пыр тузып авыл башына чабалар. Имеш, урман буенда ниндидер сихерче карчыкларны күреп калганнар. Сихер 40-тан гына курка. Кеше саны булып мин дә йөгердем. Сония өстендәге сырмасын пычмакка илде дә түргә узды. Кулын алъяпкычына сөртә-сөртә майыга таба килә башлады. Күрешергә кулларын сузды. Сөйләнеп торган булам тагы, киленемне юнләп күргән дә юк бит әле. Төнлә төштәге кебек кенә күземә чалынып калган иде. Менә нинди икән син, мәйе. Алар килен белән Биянай кулга-кул тотынышып, озак кына аерыла алмый тордылар. Сания майының аркасыннан сөеп сүзен дәвам итте. Хәлим, син дип акылдан кала язды бит, кызым. Менә насыйп иткәч, бергә дә булдыгыз. Майя бу минутта нишләргә кирәген белмәде. Ул башын аска иеп, кыенсынып басып торуында булды. Аны бу хәлдән Хәлим коткарды. Әнкәй, теге сихерчеләрне үзең күрдеңме соң? Күрүен күрмәдем, ниндидер ике карчык диделәр. Хәлим белән Майя сискәнеп, бөтен тәннәре, җаннары тетрәнеп бер-берсенә карадылар. Карашларында бер генә шомлы уй сорау бар иде аларның. Әллә шулармы? Җәелеп китеп сөйләшмичә генә чәй эчтеләр. Яшьләрнең күңеленнән теге сихерчеләр чыкмады. Сания да уйчан басынкы тотты үзен. Ул да нидер сизенә, улы белән килененең нидер сизенгәнен сизенә иде. Аның пышаманга калып йөрүе дә шуннан ахры. Бераздан Сания ачылып киткәндәй булды, бигрәк тә Майя тирәсендә күп бетерелде. Әле бер төрле, әле икенче төрле ризык алып бирде. Үзе туктаусыз кыстады. Хей, бер дә ашамыйсың икән син, кызым. Сиңа ашарга кирәк. Балаңа көчле сөт төшсен дисәң, көчле ризык кабарга кирәк диләр бит. Менә бавырсагыннан да җитеш, бәрәңге термәсендә тәмле пешерәм мин. Әни сибеп. Майя һаман ачылып китә алмады. Аның уяна башлаган күңелен сихерчеләр хакындагы хәбәр шыплап ябып томалап куйган ахры. Аннары бу дөньяңа шул кадәр ят иде ки, ни генә эшләсә дә, ни генә әйтсә дә, бер хәл булыр да, бу сихри тормыш шелпәрәмә килеп, җимерелеп төшәр кебек.
Ул әле дә түзем. Гомерендә беренче мәртәбә урманнан чыгып, кешеләр арасында калуы ласа аның. Әнә бит, стенадагы тишекләр урынында якты тәрәзәләр, сәкеләре дә йомшак, утырсаң шумып китәсең. Бүкәннәре дә бәрән кебек дүрт аяклы, менә сикергәләп йөгереп китәр шикелле. Стенада эленеп торган сәгать аеруча нык аптыратты Майяны. Бер туктаусыз текелдәп торган сәгатьне аның арлы-бирле йөргән телен озак күзәтте ул. Сәгать эленгән стена ягына барырга да курыкты хәтта. Менә аның игътибарын каршы якта эленеп торган олы рам җәлеп итте. Дөресрәге андагы сүрәтләр. Дәшмичә, сорашмичә, хәтсез карап торды ул андагы фотоларга. Хәлимнең хәрби киемдә төшкән сүрәтен озаклап карады. Күз карашлары Сания белән төшкән ир затына күчкәч, сискәнеп киткәндәй булды. Күптәнге танышын очраткан кебек, карашлары белән сүрәтнең эченә кереп чумды. Кайдадыр күргәне бар кебек бу кешене. Аның бит беренче мәртәбә кешеләр арасына чыгуы. Урманда күрде дисәң инде. Шул бит бу. Шәнтисез әпә, Хәлимнең атасы. Менә тагын бер фото. Шул ук ир-егет, шат, бәхетле. Булары кемнәр? Майя күз керфекләрен рам пыяласына терәп ук куйды. Нинди шәүләләр соң булар? Теге ир-егет артыннан мут елмаеп карап торучы кара әдәмнәр дә таныш тоелды аңа. Тукта. Әбиләр бит булар. Урмандагы әби карчыклар. Нишләп монда йөриләр соң алар? Кинәт Майяның күз аллары караңгыланып, башы әйләнеп киткәндәй булды, буыннары йомшады. Өстәл артында һаман чәй чөмереп утырган Хәлим булмаса, гөрселдәп идәнгә килеп төшәр иде мөгаен. Хәлим аны сак кына түшәккә яткарды. Нәрсә булды икән? Аллам, хараплар гына әйттек бит үзен, дип сөйләнә, Сания дару үләннәреннән төрле дәвалар әзерләргә тотынды. Майя, ни булды? Аш инде күзеңне, Майя. Иң элек Майяның хәлсез керфекләре ачылып китте. Аның авыр моң, шомлы гам кунган күз алмалары Хәлим күңеленә авыр таш булып төштеләр. Майя хәлсез куллары белән стенадагы рамга төртеп күрсәтте. Әнә анда әбиләр. Мине үтермәкче булалар. Алып ат син аларны. Хәлим шундук стенадагы рамга барып ябышты. Пыяласын салдырып, теге фотоны алды, каплап, матчага кыстырып куйды. Браздан Майяга хәл керде. Гөләш тә уянды, тагын берәр чинаяк чәй эчтеләр. Баланың йокысы тәмам ачылган иде. Ул елмаеп ук җибәрде. Хәлим кызы белән уйный башлады, Сания белән Майя табынны җыештырырга керештеләр. Браздан Сания сөйләнә, Майяны хуҗалык белән таныштырырга алып чыгып китте. Хәлим дә бөтен борчуларын онытып, бармак очы белән кызының алсу бит мендәрләренә баса-баса такмакларга кереште. Карга килер, казан асар, тырна килер, тоз салыр, сайыскан килер, салма салыр, песнәк килер, пешерер, шыпшык килер, төшерер, моңа бирмәс, аңа бирер, кечкенә туты тумый калыр, кетер итеп, казан төбен кимерер. 15-нче бүлек. Мәхәббәттән нәфрәткә бер адым диләр. Дөрес икән. Бөтен җаны тәне белән Хәлимне яратып яшәгән Нәфисә танымаслык булып үзгәрде. Каяндыр хатыны, гаиләсе белән кайтып төшүен ишеткәч, бөтен авылны Хәлимгә каршы котырта башлады. Очраган бер кешегә әллә нинди кирәкмәгән сүзләр сөйләп, үзе кеше көлкесенә калып бетте. Өен, гаиләсен, ирен онытты. Алга бүлтәеп чыккан олы көмәнен өстерәп, өй борынча гайбәт таратып йөрде. Нәрсә генә сөйләсә дә, сүзе бер нәрсәгә килеп төенләнә иде. Сихергә. Имеш, Хәлимне кайдадыр сихерләп тотканнар. Аннары ниндидер җен баласы белән пәри кызын ияртеп җибәргәннәр. Бу пәри кызы авылга зәхмәт, кара каргыш китерәчәк. Тагын әллә нәрсәләр. Әлбәттә, Нәфисә Хәлимне яратмаудан йөрми. Хәлим аныкы, юкла, үзе Хәлимнеке булмаганга үртәлеп шулай кылана ул. Нәфисә үзе дә моны аңлый, әмма берни дә эшли алмый. Бөтен бәләдә шунда, Хәлимнең каяндыр хатын алып кайтуын үзләре арасындагы улым мәхәббәткә хыянәт кебек кабул итте ул. Үзгәләнде, көйде,
Үз-үзен эштән кимерде. Менә якты дөньяга аваз салам дип торган баласы ничек түзгәндер бу изалануларга. Ходай гына белсен. Сүз дә юк. Моның бер ахыры булырга тиеш инде. Әмма ул көнгә ерак, бик ерак иде әле. Ә бер көнне Нәфисә кинәт үзгәрде. Берәр сәгать урамда чәйнәшеп йөргәннән соң, туган йортына кереп, әнкәсенең күкрәгенә капланып, сулкылдап еларга кереште. Тәскирә орылмады, бәрелмәде, кызының башыннан сыйпый авыр сулап, әмма тыныч кына әйтеп куйды. Кызым, мин бит сине аңлыйм. Шуңа күрә тиргәмим дә, түзәргә кирәк. Күрәчәгебез шулдар. Яшенә тыгылып елаган Нәфисә башын калкыта төшеп, жан тавышы белән сөйли. Юк, ачыргаланып, үрсәләнеп аңраша иде. Мин бит аны шундый яраттым, шундый көттем. Без бит бергә булырга тиеш идек. Нигә булай булды соң, әнкәй? Нигә мин шул кадәр бәхетсез? Ходай Тәгалә кайда соң? Юктыр ул. Булса минем яратуымны күрер иде. Әнкәй. Хәлим ялгыз йөргәндә тынычрак идем әле. Бәлки мине үзенә алыр, хатыны итәр дип яши идем. Хәзер минем ул өметем дә сүнде. Нишләргә инде, әнкәй? Кая барыйм? Ниләр эшлим? Әллә үләргә микән? Ни сөйлисең син, кызым, тәүбә диген. Авызыңнан җил алсын, кайгы чакырып утырма. Тукымың туарга тора, син үлем турында сөйлисең. Яшәвем дә шул балам өчен генә минем. Авырлы булмасам, күптән үзем белән бер хәл кылган булыр идем, билләһи. Яшәве бигрәкләр дә авыр бит миңа, әнкәй. Беләсеңме шуны? Озак юандылар алар. Бер-берсенең күңелен күрергә, җаннарын тынычландырырга тырышып, матур якты сүзләр эзләделәр. Тапсалар сөенә шундый ук матур, якты хискә төреп дөньяга чыгарга ашыктылар. Ана белән бала арасында гына була торган хисләр дөньясында яшәделәр алар бу минутта. Күп сөйләшмәделәр дә. Күзгә күз карау да, бармак очы белән кагылу, яисә уч төбе белән сыйпап назлап кую да аларның кешелек асылына төшә. Иң тирәндә яткан серләрен кузгата, басылыбрак калган хисләрен уята, әллә нинди тирән мәгънәләрне, дөньяви уй-ниятләрне калкытып куя, күңелләрен яшәешкә дәртләндерә иде. Башын әнкәсенең күкрәгенә салган килеш моңаеп утырган Нәфисә йоклап китте. Тәскирә акрын гына кузгалып, сак кына тотып, кызының башын тау кебек иелеп торган мендәрләр өстенә күчереп куйды, өстенә шәл яулыгын япты. Аннары бер адым артка чикте дә, бик күп еллар буе бөтен тормыш гамен, яшәү ачысын, югалтулар сагышын үзенә җыеп барган күзләрен мөлдерәтеп, мәче баласы кебек бөгәрләнеп йоклап яткан кызына озак кына карап торды. Бираздан айнып сискәнеп киткәндәй булды, ярым пышылдап, «Ходай үзе ташламасын», диде дә ашыгып чыгып китте. Ул бу минутта шул кадәр ышанычлы, ныклы адымнар белән атлады ки, тау кыяларны ишеп каршысына килгән гараса давыллар да аны туктата алмас кебек иде. Ул җил атлап урамга чыкты, капкасын ябарга да онытып, кызу адымнар белән югары очка таба китте. Сизгер укучы аңлап алгандыр, Тәскирәнең бүгенге юлы туп-туры Санияләр капкасына барып төртеләчәк иде. Сания Тәскирәне сагаебрак каршылады. Ул инде Нәфисәнең галәмәтләре хакында ишеткән иде. Тәскирәнең килүе аның кызы белән бәйле булуын бик тиз сизенеп алды. Шуңа күрә бик ачылып китмәде ул. Коры гына, «Әйдә, ус», диде дә урындык куйды. Үзе юыш кулларын алъяпкычына сөртә-сөртә мич янына барып, тәбәнәк кенә эскәмиягә чүкте. Бер тын тик утырдылар. Тәскирә өй эчен күзәтте. Өй уртасында түшәмгә беркетелгән сиртмәдә асылынып торган бишеккә аеруча озак карап торды ул. Ниһаять теле ачылды. «Хәлим, кайдасың?» Сонияның Хәлим янына килүен чамалаган иде инде. Димәк, Нәфисә җибәргән. Тагын яңарыр микән ни бу күңел газаплары? Инде тынычлана башлагач кына. Юк шул, идә юк шул әле. Сониянең сүзе шунда өзелеп калды. Сүзен генә түгел,
бөтен күңел кылларын үзгәләп, ишек шыгырдап ачылып китте дә, аннан зур-зур атлап Хәлим килеп керде. Тәскирәне күрүгә ул да басылып сагаеп калды. Хәтта исәнләшергә дә онытты. Сония урыныннан торып кунак камлады. Тәскирә апаң белән исәнләш. Исәнме, саумы, Тәскирә апа? Исән, бик исән, Хәлим. Шунда Тәскирәгә әллә нәрсә булды. Ул учлары белән йөзен каплап елап җибәрде. Улым, хәлләребез бер дә әйбәт түгел шул. Нәфисәне җен алыштырды. Якты дөньядан гайрәтте чикте. Сез кайтканнан бирле телендә гел бер сүз. Хәлим дә Хәлим. Акылга җиңләймәсен дип тә курка башладым инде. Җиңләймәсә, өй сайын кирип, ши гайбәт сөйләп йөрмәс иде. Килүем дә шуңа, Хәлимкәем. Сөйләшеп карыйсыңмы әллә үзе белән? Аңлатсаң, төшендерсәң, бәлки бераз басылыр иде. Аптырагыннан әйтәм инде. Ачуланма, яме? Теләмәсәң, йөрмә. Ярар, сөйләшеп карармын, Тәскирә апа. Борчылмагыз, барысы да әйбәт булыр. Шунда сүзгә Сония кушылды. Кирәк микән, балам? Күңелең генә үртәрсең бит. Кирәк, әнкәй, кирәк. Башта ук сөйләшергә, аңлашырга кирәк иде безгә. Хәлим бу сүзләрне нык итеп, бәхәскә, шик-шөбһәгә урын калдырмаслык итеп әйтте. Рәхмәт, балам. Тәскирә китәргә кузгалды. Сония аны чәйгә калырга димләсә дә, Тәскирә ниятеннән кайтмады, ишеккә юнәлде. Әмма ишек тоткасына кагыла алмый калды. Аның каршына кипкән кирләр күтәреп кирип килүче Майя очрады. Шунда Тәскирәгә әллә нәрсә булды. Ул Майяны күрүгә күзләрен шар ачып катып калды, аннары акрын гына артка чүгә башлады. Ул шулай чүгә егылып та киткән булыр иде мөгаен. Аны ике ягыннан Сония белән Хәлим генә тотып калды. Син? Тәскирә тәмам йомшап төште. Әмма аның басып торырлык кына, Майяга таба 2-3 адым атларлык кына хәле булган икән. Менә ул Сония белән Хәлимнән аерылып, ишеккә омтылды, кирләрен күкрәгенә кыскан килеш ишек төбендә аптырап калган Майяны кочаклап алды. Кызым мине. Нәрсә? Кызым диме? Сония белән Хәлим бер ни дә аңламадылар. Майяны әйтәсе дә юк. Ул да чак-чак кына басып тора иде булса кирәк, артка чигеп, аркасы белән ишек яңагына сөялде. Күзе мөлдерәмә күзләре белән «Коткарыгыз мине бу хәлдән» дип ялваргандай, әле Сониягә, әле Хәлимгә карады. Ни сөйлисең син, Тәскирә? Нинди кызың булсын ул синең? Бу бит Мәйе, минем киленем, Хәлимнең хатыны. Ә синең Нәфисәң авылда, үзең белән. Шунда Сония тотлыгып калды. Хәтта бер мәлгә исен югалта язды. Бу төшкенә түгелме дигән кебек, ул күзләрен йомып алды да, тагын Майяга тутырып карады. Сония каршында башка бер кем дә түгел, Тәскирә белән Фәнил кызы Нәфисә үзе басып тора иде. Ничек килеп чыкты соң монда Нәфисә? Әнә бит чәчләре дә аныкы, озын, кара, дулкынланып уйнап тора, күзләре, йөз чалымнары да, хәтта караш ымнары да шуныкы. Хәлим дә шундыйрак тойгылар кичерә иде булса кирәк. Баскан җирендә кадакланган кебек, бик озак һәм бик текәлеп, хәтта аны танымаган кебек Майяга карап торды. Нишләп элек шәйләмәгән соң ул моны? Аның Майясы бик тә Нәфисәгә охшаган ләбаса. Әллә тагын берәр сихер галәмәтеме бу? Юк, шул ук Майя. Аның сөйгәне бердән-бере, тик ничек күрмәгән соң ул бу охшашлыкны? Майяны кочаклап торган Тәскирә ниһаять исенә акылына килде. Артка тайпылып аска караган килеш, Ходаем, барлык гынахларым өчен кичер мине дип үрсәләнде дә ашыгып чыгып китте. Өй эчендә һәрберсе үз уй-хисләренә күмелеп 3 җан калды. 4нче җанның, Нәфисәнең шәүләсе дә кайдадыр шушында гына йөри кебек, әмма аны беркем дә күрми. Шулай да Майяның үткәненә, Нәфисәнең ниндидер катнашы булуын Хәлим дә, Сония да чамалап алганнар иде инде. Бу олы сернең ачкычы Тәскирә кулында булуы да шик уятмый. Киләчәктә тормышларының тагында катлауланачагын, көтелмәгән борылмаларга кирип китәчәген, шактый изалап интектерәчәген сизенеп, сагайып шымланып торган ана белән балага, бигрәк тә гынахсыз урман кызына карап,
иң каты бәгырле әдәмнең дә үзәге өзелер, җаны сыкрар иде бу минутта. 16-нчы бүлек. Тәскирә ничек өенә кайтып җиткәнен дә хәтерләми. Өенә килеп кергәндә, түшәктә йоклап калган Нәфисә юк иде инде. Ишек капкалар шар ачык, ишек алды тулып йөргән чебешләр бөтен урамга таралган. Уйланырлык, күңел кузгатырлык гамнәр, уйлар төште аның башына. Күпме еллар буе күңел төпкелендә яткан хәтер ташы белән бастырылып торган һәм һәр ягыннан кан саркыган олы сергә кагылды ул бүген. Ул көннәрдән соң күп сулар акты. Әмма Тәскирә бүгенгедәй ачык хәтерли. Фәниле белән яратышып иләнештеләр. Бик тиз балага узды. Күрше әби-апалар башта ук юрап куйдылар. Кырсагы аска төртеп тора, игезәк булачак. Ул елны сыерлары да игезәк бызау китерде. Бөдрә дигән олы сарыклары да игезәк бәрән бүләк итте. Мәймүнә карчыкны чакырып, китап ачтырганда да берничә мәртәбә пар әлифкә чыкты. Игезәкләр туасына Тәскирә үзе дә тәмам ышанып бетте. Ирен дә шандырды. Котылыр вакытка да күп калмаган иде инде, көзге яңгырлар чыры башланды. Ул вакытта таш юллар юк иде. Яңгырлар чырында кампәрлегә кереп тә, аннан чыгып та булмый. Хәтта урамдагы ут күршеләр дә бер-берсе белән сирәк аралашалар. Атна буе кыйып торган шундый бер кара яңгыр вакытында төн генә кунып чыгарга дип, аларга 2 юлчы карчык килеп керде. Соңгы җепләренә кадәр чыланган карчыкларны Тәскирә кызганды, төнгә үзләрендә калдырды. Фәнил дә каршы килмәде. Бала тавышы яңгыраячак нигезгә дуга кылып, Алла сүзе иңдереп чыгарлар дип сөенеп тә куйды әле. Төнлә Тәскирәне тулгак тота башлады. Юк, башта алар шөкердәшеп сөйләшә-сөйләшә урын җир түшәделәр. Аннары тәмле төшләр теләшеп йокларга яттылар. Әбиләргә идәнгә җәйделәр. Төн урталарында Тәскирә бастырылып уянып китте. Үзе бер туктаусыз укшый, эчендәге җан бөртекләре тизрәк якты дөньяга чыгаруны сорап тибенә башладылар. Фәнил, хәзер күршеләргә кирип чыгам. Рәхимә абыстайны алып киләм, аз гына көт, дип чыгарга гына җыенган иде. Тәскирә тирәсендә бөтерелгән карчыкларның берсе аны туктатып калды. Хатыныңны ташлама, ярамый. Тулагында үзебез булышырбыз. Безнең бала алганыбыз бар, тизрәк кайнар су әзерлә, ак җәймәләреңне китер, диде дә, җиңнәрен сызганып, Тәскирә үрсәләнеп яткан түрк караватка таба китте. Калганы төш кебек кенә булды. Тәскирә куе томан үтәли чагылып киткән җыерчыклы йөзләрне ачык хәтерли. Аннары бик хәтер авырту, җаны өзелдемени, бала тавышы. Бираздан тагын җан тамыры тартылгандай булды, тагын бала тавышы. Әйе, Тәскирә абачык хәтерли, 2 мәртәбә бушанды ул. Игезәкләр дип дөрес әйткәннәр икән, дип уйлап та куйды әле. Әмма зихенен туплап, исенә аңына килгәндә, менә бит нинди хикмәтле хәлләр. Янында иреннәрен шәпелдәтеп бер бала гына ята иде. Ире янында утыра. Теге карчыклар күренмиләр. Күрше Рәхимә карчыкны чакырып керткәннәр, мич артыннан аның тавышы ишетелә. Фәнилнең авыл башында торган Зәйтүнә исемле апасы да шунда гына бетерелә. Тәскирәнең күңеленә шундук шом йөгерде. Исән-сау котылуына, баласы янында булуына сөенеп кенә ятасы да соң. Юк, төнгә гыйбрәтләр һич кенә дә аның хәтереннән китми җафаладылар. Бу ичке бәгыр сызланулары бик озакка барды, дөресрәге гомерлеккә калды. Әмма Тәскирә үзенең шик-шөбһәләре хакында иренә дә, туганнарына да әйтмәде, бөтен мәхәббәтен, күңел җылысын Нәфисәсенә биреп, эшеннән генә сызып гомер кичерде. Фәниленең кинәт кенә авырып китүе, җир куйнына керүе дә шушы сер белән бәйләнмәгән микән дип бер уйлана башлаган иде дә, бираздан бу уйлар тибеп чыккан күңел чишмәсен томалап куялды. Аннары хәтер савытының капкачын бөтенләй каплап куйды. Тәскирә ул кадәр җүләр түгеллә, бик аңлый. Хәлим ияртеп кайткан хатын-кыз ничек Нәфисәсенең игезәк туганы булсын ди? Бу мөмкин түгел хәл. Нигә соңлайса аны күрү белән Тәскирәнең күңеле җилкенеп, җаны тетрәп китте, күз алдында Нәфисәсенең сурәте пәйда булды. Юк, бу ниндидер тышкы охшашлык кына түгел иде. Тәскирә үзенең бөтен эчке җан һәм кан тамырлары белән тойды. Ишектән килеп кергән кыз хатын аның хәләле,
Газизе. Тәскирәнең күңеленә ургылып ике хис килеп керде. Берсе сөенеч хисе, хәтта өмет тойгысы. Күп еллар элек югалткан кызын табар кебек иде ул. Икенчедән, аның күңелендә шомлы уйлар гарасаты купты. Йөрәгендәге иң авыр җәрәхәтләр ачылды. Әрнүле хатирәләр яңгырды. Юк, игезәкләрнең берсе югалу белән, ике серле карчык белән, иренең үлеме белән бәйле хатирәләр генә түгел, тагын да илгәрерәк булган вакыйгалар хәтеренә төшеп, ул әллә нинди караңгы, ямсыз уйлар дәрьясенә кереп чумды. Биатай булган кеше, Казык Мәмәт карт, үләр алдыннан улы Фәнил белән килене Тәскирәне чакырып китерде дә, тәрәзә каршындагы тупыл агачына ымлап: "Кисеп атыгыз моны. Ул бу нигезгә афат китерәчәк", дигән иде. Картның сүзенә игътибар итмәделәр. "Саташа ахры, агачның ни гаебе бар инде", диделәр. Чынлап та, үләр алдыннан Казык Мәмәт бик мәзәк тотты үзен. Ниндидер җин шайтаннар белән тарткалашып, албастылар белән алышып ятты. "Бу минем җир, үзегез китегез", дип, ниндидер җир, нигез өчен көрәшеп, үзен дә башкаларны да йокыдан мәхрүм итте. Казык дигәннән Фәнил сөйли иде. Бу кушамат шушы авылга килеп утырган иң борынгы бабасыннан калган. Шушы тупыл төбендәге агачлыкта яшәп яткан бер дивана карттан күчкән аңа бу нигез. Дивана булса да, аның янына оныклары килеп йөргән. Көннәрдән бер көнне әлеге дивана зат җан тәслим кылган. Аны күмәргә әллә кайлардан бөтен туган тумачасы җыелган. Барысы да кара җиләннән, өскә очлайып киткән башлыктан икән. Үзләре сәер дугалар пышылдыйлар, ниндидер агач курчаклар, таш тылсымнар тотып сөйләшәләр, сихри зәхмәти йолалар башкаралар имеш. Фәнилнең нәсел бабасы түзеп торган да бер көнне теге алачыкка ут төрткән. Шулай итеп кара сихердән, яман зәхмәттән котылмакчы булган ул. Дивана картны күмеп кайтып, үзләренең зәхмәти дугаларын башкаручы сихерчеләрнең 7-се шунда янып үлгән. Калганнары бу урынны ташлап киткән. Сихер кагылмасын өчен Фәнилнең ерак бабасы исә шушы яңан алачык урынына усак казык кага да, аның башына әлеге алачык урыныннан табылган баш сөяген элеп куя. Бер күкрәүле яшенле яңгыр вакытында ул баш сөяге юкка чыга. Әмма Фәнилләр нәселе кешеләренә казык кушаматы мәңгелеккә тагылып кала. Шундый сүзләрдә йөри. Бу нигездә яшәгән ир-атларның берсе дә үз үлеме белән үлми имеш. Һәр кемгә мәгълүм, Тәскирәләр урыны авылның тап үзәге. Төбәккә нигез салучы урман кешеләренең беренче алачыгы да шушында салынган диләр, дөрес булса. Шул вакыттагы кара урманнарга шомлы ишарә булып, көне-төне шыбырдап утыручы ялгыз тупыл агачы гына калган. Картлар аның хакында җанлы, рухлы дип тә сөйләнәләр. Шул тупыл агачын кисәргә кушкан да инде Мәмәт карт. Менә шундый шомлы хатирәләр яңгырды Тәскирәнең изаланып беткән күңелендә. Ул бу дөньяда япа-ялгыз калганын тойды. Моңарчы кызы белән аңлашып яши иде әле. Бүген анысы да бүтән борчулар белән йөри. Хәлимгә булган мәхәббәте аң зихенен тымалаган. Аның яшәү гамын алган, хәтта туачак сабыен да онытырлык хәлгә җиткергән. Хәзер ничек яшәргә инде? Бер Худайга сыенырга да, бер туктаусыз авыртып торган җан бәгыргә таянырга кала. Аманту биллаһи ва малаикатихи ва кутубихи ва расулихи вал ямил ахири вал кадари хайрихи ва шаррихи мин Аллаһи тәгалә вал бәхси бәгдәл мәути. Инандым Аллаһы тәгаләгә, аның фәрештәләренә, китапларына, пәйгамбәрләренә, дәһи ахират көненә һәм тәкъдирнең яхшысы да, яманы да Аллаһы тәгаләдән булуына һәм үлгәннән соң янә терелүгә.